Буа районының Адав Тулумбай авылында иске алмағаш бақшасын этнография музейына әйләндерәләр. Бирдә сакланып калган китаплар һәм экспонатлар аша авыл тарихы белән танышырга мөмкин. Бакча урынында 1921 елга кадәр зират булган, колхозлашу елларында анда алмагачлар утырталар. Тик еллар узу белән бакча ташланды хәлгә килә. Хәзер аны кабат торгызалар, бакчаны кыйма белән тотып алалар. Иске зират янында капка куела. Шулай ук тротуарда ясау планлаштырыла. Шулай итеп, Тулумбайлылар иске бакча урынында этнографик музей булдырырга карар кылдылар. Бирдә теләгән һәркем авылның иске тормышы белән таныша ала. Салам түбәле йорт салып, анда борынгы көнкүреш әйберләре куярга җыеналар. Шулай ук Бохарада укып кайтып халыкны дини мәгърифәтле итүгә зур өлеш керткән авылдашлары Әхмәр хәзрәтнең каберлеген яңарталар. 29 августта Адав Тулумбай авылында күп санлы кунаклар катнашында Әхмәр хәзрәт укулары үткәрү планлаштырыла.